Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Һәр берегезгә Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рәхмәте ва баракаты булсын. Бүген безнең бик гаҗәеп хадис. Ушбу хадис китерелә Имам Ахмад хадисләре җыентыгында. Бу хадистә әйтелә кыямәт көненең галәмәте турында. Ушбу видео язма астында, шушы YouTube каналда мин аның русчасын китерермен һәм аның хадисләр җыентыгындагы нумерациясын да шулай ук куермын. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: хайваннар һәм җансыз әйберләр кешеләр белән сөйләшә башламыйча кыямәт көне килеп җитмәс дигән. Ушбу хадис бик озын. Бу ул хадисның өзеге генә. Карагыз әле Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллямның әйткән шушы галәмәтләре кыямәт көненең. Бүген без сезнең белән күргәнебез бар, булсын ул интернеттан яисә икенче җирләрдән песиләрне, этләрне, икенче хайваннарны сөйләшергә бүген өйрәтәләр. Шулай ук булсын ул икенче җансыз әйберләр, ул телефоннан сорыйлар һава торышын, ул үзе җавап бирә һава торышын. Яисә икенче әйберне сорыйлар, ул аңа шулай ук җавап бирә. Булсын ул йортка кергәндә утларны кабыз әле дип әйтә, утларны кабыза. Ишектән чыгып киткәндә хәерле көннәр дип робот әйтеп калдыра аңа шушындый сүзләрне. Шуңа күрә карагыз әле Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям моны ничә еллар элек әйткән. Бу әйберләр тормышка ашып бара. Һәр беребезгә Аллаһы Тәгалә бәрәкәт, тәүфик һәм һидаят насип әйләсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.